Санитар-экологик 2 айлык барышында авыл җилекләрендә зур күләмле эш башкарылган. Территориялар шүпчәрдән чистартылган, һәйкәлләр төзекләндерелгән, юл буе бордюрлары буялган. Бу турда авыл җирлеге башлыклары район башлыгына сөйләделәр. Мусорлар җыябыз инде, памятниклар чистартабыз. Яз су белән су басып жыл ишелгән күперләрне ремонтлыйбыз инде. Свалкаларны тирәбез. Шундый эшләр белән шөгыльләнәбез инде. Очрашуда җирле проблемалар турында сүз барды. Мәсәлән, Иске Шыгали авылында 4 чүпчәр свалкасы бетерелгән, ләкин чүпчәр әлегә күп. Тагын бер зур өмә үткәргә кирәклеге турында әйтелде. Район башлыгы белән очрашуда инвалидларны эшкә урнаштыру соравы да күтәрелде. Районда 888 мөмкинлекләре чикләнгән кеше яши. На сегодняшний день по Пестричинскому району на учете состоит 889 инвалидов трудоспособного возраста. В мае месяце мы выезжали в каждое сельское не в каждое, в 12 сельских поселений, пока постоянно 1 июня, и встречались и с главами сельских поселений на территории. Они пригласили инвалидов, которые проживают на соответствующей территории. Вместе с тем были приглашены и работодатели, которые непосредственно работают вот на этой территории и, возможно, могут оказать большую для наших инвалидов помощь, трудоустраивая их вот на свои предприятия, учреждения. Үзара салым җыю программасының үтәлешен дә район башлыгы үз контролендә тота. Хәзер смета документлары әзерләнә, аннан эшләр башланачак. Каядыр юллар ясалачак, каядыр урам яктырту проблемасы чишеләчәк.